Быйылгы Сабан туйы әкият балалар бакчасына йөрүче сабыйлар күңелендә дә озак сакланыр мөгаен. Милли киемнәрдә нәниләр бәйрәмгә килүчеләрне котларга әзерләнә. Мондый зур чарада катнашулары беренче тапкыр икән. Дулкынландырса да санатырга ярамый. Кечкенә булсалар да үзләренә зур җаваплылык йөкләнгәнне яхшы аңлый бит алар. Бүген монда шундый матур. Сабан туйы халкыбызның борынгыдан килгән гореф-гадәтләре сакланып калган бәйрәм. Шуңа да аны һәркем көтеп ала. Бу көнне сыйныфташлар очраша, яшь парлар кавыша, өлкәннәр яшьлекләрен искә төшерә. Сабан туйны көтеп алабыз, һәр ел шулай киләбез карарга, мин югарынырлаттан. Дөньялар тыныч булсын, сабан туйлар шулай матур булсын. Сабан туйлар елдан-ел матурайып бара, заманнар яшарып бара, шундый күңелле, бирин-бириннән калган сабан туйлар безнең. Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин. Шундый сабан туйларны безнең картлык яшьләребездә яшарып, күңел ачып каршы алабыз. Сабан туйга кайткан кунакларны ничек каршы алалар? Әлбәттә, мунча ягып һәм тәмле таба ашлары пешереп. Бүген исә безнең мунчабыз ягылган. Моның өчен инде себеркебез әзер һәм ташыбыз шыжлап тора. Кунакларны Нурлат каршы ала белә. Елдан-ел Сабан туйы кызыклырак була бара. Халыкта түземсезләнеп бәйрәм тантанасы ачылганны көтә. Милли киемнәр кигән кызлар Сабан туйы кунакларына чәкчәк бавырсак тәкъдим итә. Төрле телдә сәламләү сүзләре җиткерә. Здоровье, Нурлатнефть гыдусы, ТНГ Нургиз, Ретык, НУБР җәмгыятьләре мәйданчыкларын караганнан соң кунаклар балачак иленә үтә. Республика универсиаданы каршы алырга әзерләнә. Нурлатлылар да бу чараны дулкынланып көтә. Әлеге уңайдан яшь спортчылар мәртәбәле кунакларга үз талантларын күрсәтә. Районда төрле милләт халкы бер-берсен аңлап, дус тату яши. Һәр милләтнең дә гореф-гадәтләре олылана. Кунакларга күрсәтелгән тамашада да ул чагылыш тапты. Bulacak Saban tuyu batırır ülkemizden. Eyde güzel münet Saboy bala Munşadan. Ya ben nafiyetli mikroban şafkatliyim Saban tuyu batırır bulabilsin. Сабан туйында убырлы карчыкта киң күңеллелек күрсәтә. Емеле мич башына утырып кунакларны каршы ала. Бу көнне Белое солнце пустыни фильмы геройлары да Сабан туйы мәйданы бизәге булды. Легендар Сухов кунакларны шәхсән үзе каршы ала. Кымнан башы гына чыгып торган Саид янында кунаклар кызыксынып узагырак тукталып тора. Свадьба Малиновки геройларын үзебезнең Созвездие йолдызлык фестивалендә җиңү яулаган нәни йолдызчыкларыбыз алмаштырган. Нурлат Сабан туйына килгән кунаклар да, бәйрәмгә килгән халык та барысында кызыксынып бәяләп карый.
Төрле кул эшләнмәләре куелган күргәзмәләрне карагач, кунаклар төп сәхнәгә үтә. Сабан туе төрле милләт халкының уртак бәйрәменә әверелде. Шушы тематиканы чагылдырган төп композицияне халык яратып карый. Karasan tükse dese, bir karasan aksaman, ütken şaktan izip aldı, bizge yılmaya sıman. Весна пришла, весне дорогу, озелени наш дивный край. Земля впивает вдоволь воду и даст нам щедрый урожай. Sabantuylar yakınlaşkan sayın, jilkenedir yürek dertlene. İşitesin karşık, yaş yigitler sabantuyga bülek jiya kile. Ey, işitmeden koya, minen David, var güleşler kız şagın. Koşu alıp, eyde kunaklarını, sabantuy korktun, koy şalgın. Arvamak yerlegen yigit. Menim suyganim ol. Bilgiz, Sabantuyda aldan kelgan akka menim kulyavligimni iligiz. Kaya, көріп қалмайм әлі. Қылға тұтқан мен көз салғаны. Былтыр қылға башларына мініп, Сабантуй әтәшен алғаны. Танцуй, народ, ликуй, в Нурлате солнцем залитым веселый Сабантуй. See you.
Сабан туйы язгы эшләре тәмамланганнан соң үткәрелә торган бәйрәм. Ә быелгы ел район авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен уңышлы булды. Уҗымнарның әйбәт кышлавы, кыр эшләренең үз вакытында башкарылуы аграрийларга җиңел суларга мөмкинлек бирде. Бәйрәм чарасын ачып, район һәм шәһәр башлыгы Наил Шарапов үз чыгышында шул хакта җиткерде. Праздники полога отражены главные ценности татарского народа: трудолюбие, сила духа, воля к победе, открытость, гостеприимство и любовь к родной земле. От всей души желаю всем участникам и гостям праздника прекрасного настроения, удачи и благополучия. С праздником вас! Район халкына Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миннеханов котлавын Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нурлатнефть ТНГДУсы җитәкчесе Илгиз Салихов җиткерде. Дорогие татарстанцы, от имени Государственного Совета, правительства Республики, от себя лично поздравляю вас с национальным праздником Сабантуй. Для татарского народа и всех жителей республики это один из самых долгожданных и любимых праздников. Зародившись в глубине столетий, Сабантуй сохранил свой национальный характер. При этом он воплощает в себе идеалы мира, добра и взаимоуважения. Уважаемые нурлатцы и гости нашего праздника, я также хочу поздравить от имени нефтяников акционерного общества «Татнефть» с этим великолепным праздником. Этот праздник пусть останется в наших сердцах. Этот праздник уже стал праздником дружбы, мира и взаимопонимания. Sizne Kazan yazıcıları isminden, Kazan Devlet Üniversitesi, Medicina Üniversitesi isminden, şın köngülden Sabantuy bilen kutlarga arsaydınız. Dünyada iki güne ulu bayram var. Birisi Greklarının Olimpiya oyunu, ikincisi Tatarının Sabantuyu. Менә шуның буенча инде татарның нинди зур халык икәнен аңлап була. Аннан килеп Сабантуйда халкыбызның менә дөрес әйтелгәнчә, аның эшкә сәләте, уенга сәләте, шул вакытта ял итә белүе һәм күңелле уеннары белән Сабантуй аерылып тора. Һәм шул вакытта менә Нурлат Сабантуенда минем беренче тапкырына түгел, һәр вакытта сез оешкан, һәр вакытта дәртле, һәр вакытта җырлы, һәм шуннан да Нурлат безнең бит уйлап карасаң, шул мәгънәсендә эшчәннәрдән тора. Кыр батырлары Сабан туенда аеруча абруйлы. Сөләйманов хуҗалыгыннан сыер саучы Валентина Хвасова һәм Белярск Восток зернопродукт хуҗалыгына Рашид Сафин Россия Федерациясе авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының мактау кәгазенә, Южная агрофермасының Гөлсинә Минхаирова һәм Нурлат сөтенә механизатор Владимир Васильев Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының рәхмәт хатына лаек булды. Шулай ук бер төркем алдынгы авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре район һәм шәһәр башлыгы Наил Шарапов кул куйган мактау кәгазьләре белән бүләкләнде. Гельмошев Ильдар Борисович, механизатор хозяйства Ахунова. Саддаров Рушат Зарипович, механизатор ООО «Нурлат Sütü». Серезиддинов Рашид Рифкатович, механизатор хозяйства Сулейманов. Күнөзөн мәйданда Сабан туйы тамашасы дәвам итте. Багалар рәхәтләнеп төрле чараларда катнашса, өлкәннәр өчен төрле урында концерт мәйданчыклары гөр килеп торды. Бик тә матур ясаганы, бик тә шый. Сабан туйы шатлык, бәхет һәм дуслык туйы дип әйтергә кирәк. Чынлап та районыбызда яшәүче төрле милләт халкы рәхәтләнеп Сабан туйда ял итте, күңел ачты. Моның өчен барлык шартларда тудырылган иде.